Исәмсез дуслар, мин Алмаз Нургалиев. Ак чәчәкләр, җиде утрау арасында һәм дә инде башка нәфис һәм документаль фильмнар режиссеры. Безнең чираттагы проектыбыз Россиянең һәм дә инде Татарстанның халык артисты Әзгар абый Шакиров турында, ягъни аның тормышына багышланган фильм. Бүгенге көндә без әлеге проектка актерлар барлыйбыз һәм сезне дә әлеге фильмда үзегезнең актерлык осталыгын сынап карарга көтеп калабыз. Кастинг 2 өлештән торачак. Беренче өлешендә сез үзегезнең видеоязмаларыгызны безнең почтага җибәрергә тиеш булачаксыз. Видеоязмада сез кыскача гына үзегез турында сөйләп узарсыз һәм аның әлеге биремнең төп шарты сезнең табигыйлык. Ягъни сез тормышта нинди, без шуны күрергә тиеш. Ә инде икенче биремгә килгәндә, сәнгатьле итеп сөйләү. Бу булырга мөмкин ниндидер хикәядән бер өзек, яки мәсәл. Булырга мөмкин ул хәтта әкияттә, ләкин шигырь генә булмасын. Монда инде чын-чынлап сезнең ничек итеп сәнгатьле сөйләвегезне без күрергә тиеш. Әлеге бирем буенча тагын бер әйтеп китәсе сүз шул, ул да булса кадрлар. Мәсәлән, үзегез турында сөйләгәндә сез үзегезне тулаем кадрга кертеп төшерергә мөмкин. Ягъни бөтен гәүдәгезне, бөтен сезнең матурлыгыгызны күрәсебез килә, ә инде әсәр сөйләгәндә без инде якынрак сезнең йөзегезне күрәсебез килә. Һәм дә инде әлеге хатта үзегезнең телефон номерында язырга онытмагыз. Ә хатларны без 5 декабрьгә хәтле кабул итәбез. Кемнең кыяфәте, кемнең образы, кемнең характеры безнең фильмдагы рольләргә туры килә дип саныйбыз, без аларга инде үзебез шылтыратачакбыз. Образларга килгәч, алар фильмда байтак булачак. Бу булырга мөмкин 5-6 яшьлек малай кызлардан алып 80-90 яшьлек өлкән яшьтәге буында. Ә Әзгар абыйга 5-6, 14-16 яки 25-35 яшьлек чагына охшаш актерлар, малайлар, ир-егетләр табылса, без аеруча шат булачакбыз. Шунысын да әйтеп узарга кирәк, актерлык осталыгы, актерлык тәҗрибәсе. Без ниндидер чикләүләр куймыйбыз. Бу булырга мөмкин чыннан да профессиональ актер, театрда уйнаучы, яки инде студент. Һәм шулай ук ансына да басым ясап китәсем килә. Без көтеп калабыз әлеге кастингта үзебезнең Татарстан районнарында һәм дә инде Россиянең төрле төбәкләрендә иҗат итүче, үзебезнең төрле халык театрларында, балалар түгәрәкләрендә шөгыльләнүче, уйнаучы милләттәшләребезне.